Казанда эс-табарлар үзәгендә эш гөрли. Инде берничә ел дәвамында егетләр монда җыелып, П-2 очкычының моделен төзи. Ул Бөек Ватан сугышы елларында Казанда чыгарылган иң көчле бомбардировщикларның берсе. Оны яңадан төзү өчен очкычның кисәкләрен бөтен Россия буйлап җыялар. 62 бомбардировщикның өлешләрен Казанга алып кайтканнар инде. Әмма Центроплан дигән өлешен кая барсалар да таба алмыйлар. Эс-табарлар аны 1943 елның маенда Североморскидан Архангельскига очканда һәлакәткә юлыккан очкычта сакланган булырга мөмкин дип уйлый. Шуны эзләп Мурманск өлкәсенә юл тоталар. В душе-то мы, конечно, всегда, когда уезжаешь на самолет, мы надеемся на лучшее. Экспедициягә чыкканда гел яхшыга өметләнәсең, ләкин кирәкле калдыклар табылмаган вакытларда була. Бу юлы безгә бәхет елмайды. Шунда яшәүче кешеләрнең берсе очкычның һәлакәткә юлыккан урынын төгәл күрсәтте. Наверное, поэтому нам повезло. Кирәкле урынга килеп җиткәч, эс-табарлар үз күзләренә үзләре ышанмый. Кыр уртасында алар эзләгән бомбардировщик ята. Аның детальләре 300 метр ераклыкка таралган. Очкычның экипажы шушы еллар дәвамында җирләнгән дип саналган була. Әмма казу эшләре барышында эс-табарлар кеше җәсәденә юлыга. Ул Цезарь Бройтман исемле очучыныкы булып чыга. Аның шәхесен партия билеты һәм медале ярдәмендә ачыклыйлар. Даже выпрыгнуть они не могли, понимаете? Экипаж әгъзалары сикерә дә алмаган, икесенең парашюты булган, әмма алар күрәсең иптәшләрен ташламаска булган. И не выбрасывались, потому что понимали, что они не бросят своих товарищей. Бу самолет 95-нче истребительләр авиаполкына караган. Алар сугышның беренче көннәреннән үк П-2 самолетларында оча. Ул көнне башта туманга эләгәләр, аннары көчле кар ява башлый. Идарәне югалталар. Экипаж һәлак була. Хәзер очучының җәсәде Мурманск өлкәсендәге эс-табарларга җирләү өчен тапшырылган. Табылган бомбардировщикның кисәкләре Казанда П-2 очкычын реставрацияләүдә кулланылачак. Илгиз Шәкүров, Рүзәл Шәрипов, Алмаз Зиятдинов, Яңа Гасыр каналы.